Исәнмесез, сез дөньяның төрле илләрендә яшәүче милләттәшләребез тормышын яктырткан татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада Алматы шәһәрендә Тукай мәчете. 60 еллары шул урамда торган татарлар хат язып хакимиятка мөрәҗәгать сораганнар. Шул урам хәзер Абдулла Тукай урамы исемендә инде. Астроном Ким Шакиров. Айның үзе ирекле тибрәнүе бар дип исбатларга тырышучылар бар иде. Анысы мөмкин түгел дип исбатладым. Шәмгыловлар гаиләсендә кунакта. Икәү. Иттан тунабы. Кичә атып бер нәрсә эшләп куябыз, нәрсә булса. Үзбәкстандагы милләттәшебез Илдар Кышбахтиев. Методика подготовки юных футболистов, она немного отстала. Они все упражнения выполняют стоя на одном месте, а игра требует движения. Казакстан Республикасының Алматы шәһәренә татарлар күпләп 19 гасырда күченеп килә башлый. Тормыш кыра. Бүген биредә борынгы татар бистәсе, татар йортлары, мәчет саклана. Үткән тапшыруларда без сезне каланың татар мәхәлләсе белән таныштырган идек. Бүгенге сәяхәтебездә татарларның башка тарихи йөзләреннән узарбыз. Сүз Таңсылу Насыровага. Алматы шәһәре таулар белән чолгап алынган зур табигый кәсә эчендә урнашкан. Биредә кырыс дала җилләре исми, ә уңдырышлы кара туфрак һәр елны мул уңыш китерә. Шундый матур яшеллеккә татарлар әлбәттә белеп күченгәннәр һәм зур урамнар булып яшәгәннәр. 60 еллары шу мөрәҗәгать итеп Абдулла Тукайның бер исеме калсын дип монда татар шу урамда торган татарлар хат язып хакимиятка мөрәҗәгать итеп сораганнар. Шул урам хәзер Абдулла Тукай урамы исемендә инде. Татарлар торган җирдә әлбәттә мәчет тә бар. Гыйбадәтханә халык арасында Тукай мәчете дип йөртелә. Тарихи факт, әлегә Аллаһ йорты калада иң беренче мәчетләрнең берсе булып санала. Без килгән вакытта бина таҗлы вирус аркасында шикле рәвештә генә эшли иде. Шуңа күрә кадрларда намаз укучылар юк. Бүген исә Казакстан кабат карантинда һәм барлык гыйбадәтханәләр вакытлыча ябык. Обработкалар белән ясыйбыз, бүтән стандартларны үтәргә тырышабыз инде. Ул да бер инде Ходай Тәгаләнең биргән бер зур нигъмәт, хикмәт дип аңлыйбыз инде. Азат хәзрәтнең үзенә килгәндә ул төп эшеннән кала, менә инде 26 ел китаплар туплау белән шөгыльләнә. Хәзрәт кайберләрен сатып ала, күбесен кешеләр үзләре гарәп язулары дуга булмасмы дип китерәләр. Башка китапларга алмаштыру очраклары да булгалый. Коллекцияда иң борынгы кулъязма Бакыргани Сөләйман басмасы. Ул Урта Азиядә 16 гасырда чыгарыла. Шулай ук биредә башка тарихи ядкарлар да байтак. Иң кыйммәтле булган Имам Наваиның кулъязмалары, аннан соң фикъ китаплары, закон, шариғат кануннары, Құран тәфсирләре, пайгамбарлар тарихы, Мөхәммәд пайгамбарның тарихы һәм иң бәһале булган без өчен, татар халкы өчен бик кыйммәтле булган китап Абдулла Тукайның китабы. Гыйбадәтханә бүген тышкы һәм ичке төзекләндерү аша үтә. Еллар буена тузынган бина киңәйтелеп, яңа манара калкытачак. Хәзер мәчет эченә 300 кеше керә алса, яңа Аллаһ йорты иң кимендә 800 кеше сыйдыра алачак диләр. Аял адамдарга, ер адамдарга намазларына окуйтын заманауи шарттар коюп, жаңағы әдемі мешіт ішін көркейту, биыл мұнарамен осы мешітіміздің алдын көркейтіп, өз көріп отырғанда үлкен мешіт әдемі жасалынады. Таңсылу Насырова, татарлар, Алматы шәһәре, Казакстан. Ой, түгәрәкме? Үй шартларында орлыктан тишелгән алмагачны ни өчен 7 тапкыр күчереп утыртырга кирәк? Кешенең авырлыгы аны баш түбән үлчәгәндә ни өчен үзгәрә? 85 яшьтә дә сәламәт булуның серләре нидә? Бу сорауларга җавапны киләсе сюжет героебыз әйтеп бирер. Гаҗәеп кызыклы шәхес, физика-математика фәннәре кандидаты, астролог Ким Шакиров белән очраштырырбыз. Орча районының татар кадерәге авылы бу. Без күченгәндә ни бары 4 йорты бар иде ди Ким абый. Сюжет героебыз Ким Шакировның бу салага килеп төпләнүенә инде 30 ел. Кызганыч, бүген дә әллә ни зур түгел.
Ким Шакиров 1935 елда Пермь крайының Янапай авылында туа. Әтисе Уралда туып үскән булса, әнисенең нәсел тамырлары Оршадан. Минем бу төбәккә кайтып төпләнүемне әни бик теләде ди. Үзе дә җирне ярата, йорт каршындагы бакчаларында ни генә үстерми. Төрле экспериментлар уздыра, орлыктан тишелгән алмагачны үстерү үзенчәлекләре белән дә уртаклашты. Орлыктан үстергән агач гадәтенчә кыргый була. Ботаклары шәлешкеле була. Алмалары тәмсез, әшкелтен була. Культурный сортка әверелә. 7нче кабат күчереп утырсаң, беренче утыртуны исәп бер. 2010 елда бик иссе дә булды. Куры да булды. Бөтен башка алмагачларда алмалары бирешеп биттеләр. Моның алмалары искиткес сулы булды. Авызга алып чәйнәсәң, шәшәреп чыгайды су. Басмады суалыганда суга төште садабын. Кечкенәдән татар рухлы гаиләдә үсә Ким Шакиров. Шигырьләрне көйгә салу яраткан шөгыле. Музыкага кызыксыну әтисеннән үз кулы белән скрипка ясады. Райондагы икенче пианино да бездә иде ди ул. Гармунның да үз тарихы. Әлтеге Тульский баяннар чагына башлаган чакта чыккан баян ул, моның тавышы бик нишап. Ничек әйтергә? Агач корпус. Укытучылар гаиләсендә туа. Сугыштан соң әтисен колхоз рәисе итеп билгелиләр. Әнисе дә фермага мөдир булып урнаша. Әнисе Ленин ордены белән бүләкләнә. Хрущев белән төшкән фотолар да бар иде ди Ким абый горурланып. Кан үзенекен итә, кечкенәдән үк бик кызыксынучан була. Мәктәптә йөрүем 2 яшьтән башланды. Китап укырга латин имласында, кириллицасында укырга кергәнче өйрәнергә туры килде. Өйрәнергә туры килде дип насыйп булды, өйрәнү насыйп булды. Китаплар укый идем, Жюль Верн әсәрләрен мәктәпкә кергәнче укып, иптәшләргә сөйли торган ул чакта сериаллар юк иде бит. 7 ел мәктәптә барлык фәннәрне татарча укый. Әти белән әнинең мине Казанга җибәрәсе килде ди ул. Казан дәүләт университетының математика бүлегенә керә. 1 елдан астрономия факультетына күчә. Курста 5 кенә кеше идек. 5 кешегә 2 профессор, 3 доцент. Лекция укыйлар, ассистентлар, өлкән преподавательләр, өлкән укытучылар лаборатория эшләрен алып баралар. Менә шунда игътибар үзәгендә буласың инде. Менә кире элемтә кайда. Тормышын астрономия белән бәйли. Галәм турында татар телендә газеталарга язучы, телевидениедә сөйләүче оста белгеч буларак таныла. 17 халыкара конференциядә докладлар белән чыгыш ясый. Айның физик либрациясе дигән темага кандидатлык диссертациясын яклый. Мин иң беренче чиратта айның каты җисем түгел икәнлеген нигез итеп алдым. Айның эшкә төзелеше, аның хәрәкәтенә ничек тәэсир итә, шуны ачыкладым. Аннан теге айның үзе ирекле тибрәнүе бар дип исбатларга тырышучылар бар иде. Анысы мөмкин түгел дип исбатладым. Ай чыннан да түгәрәк формада. Түгәрәк түгел ул. Чыннан да аның формасы бик кызык ул. Аны бер кешеләр әйтәләр инде, аның аскы ягы теге безгә җирдән караганда аскы ягы, көн ягы. Көн ягында бер сузынкырак бер нәрсә бар дип исбатларга тырыштылар инде. Анысы барада Яков килде бирделәр аны. Аннан тора бара уңга да анда үсеш күренә дип, солга да үсеш күренә дип, әллә нәрсә сөйләүчеләр булды. 1967 елда Ай иң якын космик күршебез дигән китап бастыра. Ул татар телендә, бүген дә актуальлеген югалтмаган. Русчага тәрҗемә итәргә сорыйлар икән. Аннан Ай турындагы икенче фәнни китабы нәшер ителә. Бер ара Башкортстанда да яшәп ала. Институтта физика, математика укыта. Аннан Ижау шәһәрендәге университетка күчә. Лаеклы ялга киткәнче 76 яшенә кадәр Казан шәһәренең Бишбалта бистәсендәге эксперименталь гимназиясендә укыта. Бүген дә фәнни ачышлар ясый. Мин бик бәхетле кеше. Тарихи ватаныма кайтып төпләндем. Яраткан эшемдә эшләдем. Нык гаилә кора алдым ди ул. Хатыны Хаҗар апа белән 4 бала үстергәннәр. 6 онык, 9 оныкчыклары бар. Каникулга кайткан менә әйсилләр инде. Менә безгә монда ветеринарный фельдшерица килде. Бик сибәр дәмләләр ди. Мин барып карыйм әле дип киттем. Ел тар гына, 2 якта кар. Шатыр чабып килә бер алмачуарат. Шунда бер кызны күрәм, ансы таныш, авылдаш. Икенчесе таныш түгел.
өзі делбеге тұтқан енді елға шықтым да атымда тоқтаттым. Метам кім боласың? Қажарды. Метам нешсің мұнда ол. Мен де ветеринарный фельдшерде қая барасың? Шермаға барамын. Ярай метам мен де бошырмын деп отырып кеттік. Шулай итеп Хаҗар апа белән инде 64 ел бергә яшиялар. Алга таба да пар канатлы булырга язсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Арча районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Чыгарылышыбызның икенче өлешендә. Шәмгыловлар гаиләсендә кунакта. Икәү. Иттан тунабу. Кичә атып бер нәрсә кешеләп куябыз, нәрсә булса. Үзбәкстандагы милләттәшебез Илдар Кышбәхтиев. Методика подготовки юных футболистов, она немного отстала. Они все упражнения выполняют стоя на одном месте. А игра требует движения. Гаилә милләтнең таянышы. Анда нәсел-нәсәп дәвамлыгы, киләчәк буын өчен җаваплылык ята. Агач тамырлар белән, кеше гаиләсе белән яшиде халык. Шәмгыловлар гаиләсе 40 елдан артык бергә тату гомер итә. Иң мөһиме, бер-береңне хөрмәт итү ди алар. Хезмәттәшебез Гөлдар Хафизова Шәмгыловларда кунакта булып, тату гаилә серләрен ачты. Йорт буенча аның хуҗасы турында хөкем йөртергә була диләр. Ишек алдында чәчәкләр үскән шушы йорт 1 май авылында һәркемне сокландыра. Бу матурлыкны күреп, аның хуҗалары белән якыннанрак танышу теләге туды бездә дә. Эшләйбез икәү. Барсында. Икәү. Без иттан тунабу. Кичә атып бер нәрсә кешеләп куябыз, нәрсә булса. Монда матурлык яратучы, хезмәт сөючән Шәмигуловлар яши. Хуҗабикә Альбира идея бирә, ә гаилә башлыгы Альберт аны тормышка ашыра. Китәбезне гаражына, актарабыз, менә шунда ярый, менә монда ярый. Шуна тотынабыз эшләргә. Мин үлчәп сызып куям, ул кисә, опять бергә. Ул кала какса, мин тотып торам. Күңел өчен кирәк бит эшләргә. Күңел өчен дә инде. Үзеңне кисәктең, рәхәтләнеп тора аласың шунда. Бу хатаркалар бит чыгып булмай. Кайчандыр совхоз торыгы булган бу йортта Шәмигуловлар 30 елдан артык инде яши. Монда гына пристройка эшләдек. Мунча эшләдек, беседка эшләдек, канализациялар эшләдек. Агап районының 1 май совхозына Шәмигуловлар 40 ел элек Башкортстанның Кушнаренко районыннан килгәннәр. Колхоздагы хезмәт хакы белән бәйле авырлыклар яшь гаиләне йортларын калдырып кичкенә бала белән читкә чыгып китәргә мәҗбүр итә. Аларның авылында колхоз иде. Балага садик юк, бала туды, балага яшьтә тулмаган. Гектардан артык шөгендер бирәләр. Ул баланы кайда калдырып, мен ул шөгендерне тыргып тиш булам. Аптырадык, гидәдек тә шул ярдәм итәбез дигәчтен шушында килеп урнашты инде. Шәмигуловлар терлекчелеккә эшләргә урнашалар. Икенче кызлары тугач, Альбира бухгалтер икътисадчыга укырга була. Альберт хатынының теләген хуплый. Мен укырга кирдем заводчын. Техникум Троицкида. Ул балалар карап, сыерлар савып, чебешләрне үстереп карап каладыр инде. О, яшьяк бөтенде таза шак. Бүтән син үгрәгәр инде, эшендә кайтып кирендә юасың, ашбалар пешерәсең, сиңа чыгасың, малында карайсың. Хәзер генә мен үгрәлмәйбез, нестәгәдер. Ул чагында бит автоматлар юк. Берсе садикка йөри балаларның, берсе 1 класста укый. Аларның кем юа. 1 ай буена сессиягә китәм. 2 сыер ишәк саварга калайды. Эшкә дә өлгердек, балаларны да тәрбияләргә тырыштык. Тәрбия тик үз үрнәкләребездә барды, ди Шәмигуловлар. Безнең бөтен теләк шул булды инде, менә вакытында балаларга ничек булса да белем бирергә. Үз юлларын үзләре тапсын өчен. Ике кызлар да югары белем алып, берсе педагогик юлны, икенчесе медицина һөнәрен сайлаган, гаилә корганнар. Хәзер Шәмигуловлар 4 оныкка бабай һәм әби. Оныкларының укуларында һәм шөгыльләрендә ирешкән уңышлары белән горурланалар. Аларны сагынып кунакка көтәләр. Альбира оныклары белән бергә Магнитогорскида узган супер әби конкурсында җиңүче дә булды. Шулай итеп, милли традициягә җәлеп итеп, алар өчен рухи һәм матди яктан да кирәк алар. Шәмигуловлар авылның элеккеге ташландык урынын тәртипкә китереп, яшелчәлеккә өйләндергәннәр. Хәзер монда ни генә үсми, чөгендер, кишер, кәбестә, помидорның нинди генә сортлары юк. Быел миңа бик ошады семейный дигән сорт. Шундай помидоры да күп ана. Тәме ничек булыр?
Беренче мәртәбә утырттым моны. Шәмигуловларның мул уңыш биргән яшелчәләре, күз явын алырлык чәчәкләре йортның тышында да, эшендә дә бергәләп башкарган эшләрнең нәтиҗәсе. Аларның гаилә бәхете дә шулай зур хезмәт һәм тырышлыкка нигезләнгән. Чиләбе өлкәсенең Агап районыннан Гөлдар Хафизова, Татарлар. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Бу әйтемне без бала чактан ук ишетәбез. Спорт белән шөгыльләнү организмны ныгыта, яман гадәтләрдән арынырга, физик сыйфатлар белән бергә әхлакый сыйфатларны да үстерергә ярдәм итә. Ә кешенең шәхси сәламәтлеген өйрәнүче фән валиология дип атала. Ул профессор, педагогика фәннәре докторы Илдар Кышбахтиевның эш юнәлешләренең берсе булып тора. Үзбәкстанда яшәүче актив милләттәшебез турында хәбәрчебез Сәрвиназ Кәримова сөйләячәк. Хайрлы көн, Татарстан. Я очень много занимался литературой, анализом педагогической, спортивной литературы. Поэтому и стал на стезю тренера, педагога. Илдар Әхмәт улы Кошбахтиев 1941 елда Ташкентта туган. Аның әти-әнисе Рязань өлкәсенең Әҗи татар авылында туып яшәгәннәр. Шуннан аларны хөкүмәт тарафыннан Үзбәкстанга ярдәм күрсәтү өчен җибәрәләр. Футболга мәхәббәт аңа кичкенәдән ук юлдаш була. В те годы все мальчишки играли в футбол, всегда. У нас была целая компания, мы играли на улице. Притом, значит, покрытие это было, значит, из галек. На гальках играли в футбол. Перед вами в книге моей есть футбольная команда детского возраста, где я капитан команды. 1958 елда аны Үзбәкстан җыелма командасына кабул итәләр. Аның белән ул Тбилисида узган мәктәп укучылары спартакиадасында катнаша. 1959 елда ул Үзбәк дәүләт физик культура институтына укырга керә. Бу чорда ул политодел командасы өчен уйный, республика чемпионатларында катнаша. Институтны тәмамлагач, ул анда футбол кафедрасында укытучы булып эшләргә кала. Шунда ук аның тренерлык эшчәнлеге башлана. Институт командасы студентлар арасындагы барлык ярышларда да диярлек җиңү яулый. 1975 елда Илдар Кошбахтиев Ленинградта кандидатлык диссертациясен якларга тиеш була. Шул хөрмәткә аның командасы аңа күңелле бүләк ясый. Я готовился на защиту диссертации по футболу. Должен лететь в Ленинград, в институт Лезговта. Подходит ко мне Костя Баканов и говорит: мы обещаем вам выиграть первое место. А они должны лететь в Харьков. И действительно, они всех обыграли, заняли первое место. А я приехал с дипломом кандидата педагогических наук. Команда 3 тапкыр югары уку йортлары арасында СССР чемпионы булды. 1978 елда Үзбәк СССР партиясының үзәк комитетының беренче секретаре Шараф Рашидов аны старт командасы тренеры булырга чакыра. Ул Чкалов исемендәге Ташкент авиация җитештерү берләшмәсе каршында оештырылган иде. Аның җитәкчелегендә команда Пахтакор Хәтер кубогына ия булды. Шулай ук төрле чемпионатлар призеры булды. Оздоровительный спортивный лагерь нам сделали, проводили сборы, отдыхали, тренировались и стали выступать успешно. В честь 50-летия завода заняли 4-е место в 7-й зоне чемпионата СССР. 2000 елда аны Левский командасының фәнни консультанты сыйфатында Болгариягә чакыралар. 2 ел дәвамында ул үз тәҗрибәсе белән бүлешә һәм футболчыларны әзерләү буенча чит ил тәҗрибәсен үзләштерә. Бүгенге көндә Илдар Кошбахтиев Ташкент мәгълүмати технологияләр университетының физик тәрбия кафедрасы профессоры булып тора. Методика подготовки юных футболистов, она немного отстала. Они все упражнения выполнять стоя на одном месте. А игра требует движения. Нельзя стоя на месте делать какие-то упражнения, которые потом навык образуется, а сбить его невозможно. Это наука. Илдар абый Кошбахтиев менә 56 ел инде бәхет тулы никахлы тормышта яши. Алар бик матур кыз һәм 2 онык тәрбияләп үстергәннәр. Сүз уңаеннан олы оныгы Казан федераль университетында магистратураны, ә кече оныгы быел шул ук университетның беренче курсын тәмамлаган. Конечно, Алла готовит татарские блюда, которые я люблю, особенно перемач.
Даже сосед, который живет на 3-м этаже, просит: приготовьте, дам перемеш. Но это действительно очень вкусно. По зятю видно. Вот. Эшкә багышланган еллар эчендә бик күп фәнни хезмәтләр, 4 педагогия фәннәре кандидаты, 4 докторант әзерләгән. Ул педагогика һәм социаль фәннәр академиясе академигы. 2011 елда аңа Антик World Халыкара фәнни академиясе академигы исеме бирелде. Вот работа с докторантами, соискателями дают возможность все время находиться в спортивной форме. Ну и ряд упражнений, которые я нашел и сам придумал их, эффективных для развития работы мозга. Основа здорового образа жизни – это занятие физическими упражнениями. Илдар абый Кошбахтиев бик кызыклы һәм күпкырлы кеше. Ул яшь буын өчен үҗәтлек, хезмәт һәм тормыш сөйшәнлек үрнәге булып тора. Сарвиназ Каримова, Ташкент, Яңа гасыр каналы. Йырак бабайлардан килгән тамга, безнең тамга, нәсел тамгабыз. Әткәймә килеп ирешкән ул нәсел тере, исән калганбыз. Сукбай каны түгел, тамырыңда борынгыдан килгән канага. Синең өчен нәсел кызармасын, син дан өстә шушы тамгага. Шагыйрь Зөлфәтнең әлеге шигъри юллары белән тапшыруыбызны төгәллибез. Исән сау булыгыз.